Колхоз урамының Тукай белән Уражайный урамнары арасындагы киселештә тротуар ясау эшләре башланды. Җәяүлеләр өчен юл салу эшләре алдагы атнада старт алган иде. Биредә бүген юл кырыена бордюр эшләү, тротуарның нигезен ясау, бетон салу эшләре бара. Җәяүлеләр өчен юл салу эшләре төгәлләнгәч, бу урамга асфальт та түшәләчәк. Бу колхозның урамында халык күбәйә инде, монда детсад урнашкан. Галучаскада шушыннан йөриләр халыклар. Бу башлана инде Тукайдан башлап, объездныйга хәтле тротуар булачак инде монда. Шулай ук юл ремонты өлеше Тукай урамына да керәчәк. Диксис почмагыннан алып Русалка кибетенә кадәр аралыкта кооперативный урамында тулысынча һәм Комсомол урамында өлеше асфальт салыныр дип көтелә. Мен менә бу тротуарның кирәклеген күптәннән уйлап йөридем. Менә башлаганнар инде тиз генә итеп моны эшләп бетерсеннәр. Тукай һәм колхоз урамнарында ремонт барышында тротуарлар да ясалачак. Балалар сәнгать мәктәбенең каршы як өлешендә 100 метр арага тротуар эше каралган. Быел Мөслим торак 3 еллык программасына да керде. Программа кысаларында Мөслимнең Фуат Садриев урамында тулысынча, аэропорт микрорайонындагы урамнарга өлеше асфальт түшәләчәк. Башкарасы эшләр шактый. Һәр эш үз вакытында һәм сыйфатлы итеп башкарылсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.